Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, bugün dersine bikte mühim temаны ашып китәсе килде, чөнки без монда килдек инде төп максат гыйбадат кылу дидек, шулай бит инде гыйбадат кылу булгач, барыбызның да инде Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына ирешеп, җәннәткә керәсе килә. Шулай бит, дөнья турында, ничек итеп дөнья малын эшләргә, ансы инде без өйдә дә бик күп сөйләшәбез. Ә менә монда ничек рухи яктан иманны ныгытырга, тақвалыгыбызны ничек арттырырга, ничек Аллаһ белән элемтәне тагын да яхшыртырга, менә шулар турында күбрәк сөйләшергә кирәк. Шушындый изге җирләрдә дә без иманыбызны ныгытып, тақвалыгыбызны арттырып, Аллаһ белән күңелләребезне бәйләп кайтмасак, тагын әле без кая шулай Аллаһка якына алырбыз. Шуңа да менә бүгенге дәрестән темасын әйтергә булдым. Ничек җәннәткә Аллаһның газабын алмыйча һәм хисапланмыйча киреп була. Ягъни бик мөһим, бик рушайцагыны важный вопрос. Шулай бит инде моны һәрбер мусульман кеше белергә тиеш, белергә омтылырга тиеш. Менә Бухари җинтында килә торган Ибн Аббастан килә торган узын хадисне алып китербез. Монда шул сорауга җавап бирелә. Һәм инде ул хадис узын булганга караганда, аның җавабы ахырдан гына килә, әмма шул җавапка барып җиткәнче Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям башка әле тормышыбызда файдалы булган мәгълүматлар да бирә. Менә бу хадистә Ибн Аббас әйтә, ан Наби саллаллаһу алейһи ва саллям аннаху кал, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, "Гуридат алайя умам", ягъни кыямәт көнендә ди тасвирлый шушы өммәтләр күрсәтелер ди. "Фарайту Наби саллаллаһу алейһи ва саллям ва ма'аху рахт", ягъни кыямәт көндә шул хәтле күп халык килер, алар белән бергә пәйгамбәрләр килер. Һәм кайберләре белән рахат. Рахат дигән сүз унга хәтлек булган сан гарәп телендә рахат дип җитте. Ягъни кайбер пәйгамбәр белән бер 7-8 кеше булыр. Ва наби ва ма'аху раҗул ва раҗулан. Кайбер пәйгамбәр белән бер кеше, ягъни 2 кеше булыр. Ягъни пәйгамбәрләр бит инде килделәр һәр халыкка. Шулай бит инде. Һәм Аллаһка өндәделәр, Аллаһка чакырдылар, ягъни таухидкә өндәделәр, Аллаһка табынырга куштылар. Әмма тәкабберлек сәбәпле, шушы мал сәбәпле малларын, ниндидер дәрәҗәне югалтасы килмичә Аллаһка табынудан баш тарттылар. Шуның белән инде шушы пәйгамбәрләргә иярүчеләр әз булды. Һәм шулай булачак, "Ва наби ва лайса ма'аху ахад", дип шулай булачак ди пәйгамбәрләрдә бер кеше дә булмас ди алар белән, бер үзе булыр ди. Ягъни менә bundan нинди зур файда чыкты. Менә кайбер кешеләр туганын чакыра, шулай бит инде әти-әнисен чакыра, күршесен өндий, ислам диненә, таухидкә, Аллаһка буйсынырга, Аллаһка табынырга, ураза тотырга, халал-харамны аерырга, әмма иярми. Ягъни бүләкләрдә бирә, үзендә бик матур, әдәпле итеп тотаймы, килешүләрендә үтә, ялганламый, бөтен яхшы сыйфатны туганнарына, дусларына күрсәтә, әмма бәрбер шушы хаклыкны кабул итә алмыйлар. Һәм кайгыра, гаепне бит инде үзендә эзли, нәрсәне мин дөрес эшләмим дип. Кайгыратта бездә инде шушы дингә өндәүчеләр диек, дин эшендә эшләүчеләр кайгырабыз, ничәп кеше күпме аңлатып, сөйләп тә инде шушы юлга басмый икән. Бөтен нәрсә аңлатып бирәсен, дәлилләп инде шулай бит язасың, сөйлисен, әмма теге дингә керүчеләр бик аз, һәм кайгырасың. Һәм менә бу хадистә инде күрсәтә, пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәрләрнең дә хәтта аларга иярмәүчеләр булыр ди. Димәк, бу безне төшенкелеккә бирелмәскә ярдәм итә торган хадис. Күпме генә чакырсаң да кеше килми икән, әле пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәргә килмәгәч, сиңа ничек итеп әле кеше иярергә тиеш. Шулаймы? Әмма безнең эшебез, чакыруыбыз дөрес булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям күрсәткәнчә. Әгәр дә шул юл белән эшлибез икән, без инде нәтиҗә өчен кайгырга тиеш түгел. Нәтиҗә ул Аллаһтан. Безнең мөһим ул шушы вa'будулла, Аллаһка табыныгыз, Аллаһка буйсыныгыз дип, Аллаһка чакыру. Чөнки Аллаһ Тәгалә менә күп кенә җирләрдә әйтә пәйгамбәрләр турында. Мәсәлән, яқулу фи Нух пәйгамбер турында әйтә, "Ва ма амана ма'аху илля қалил", ди. Нух алейхиссаламга иман китерүчеләр, ышанучылар, аңа иярүчеләр иллә қалил, бик аз булды ди.
Карагыз, Нух пайгамбар ничә гасырлар буе чакырды шулай бит үз өммәтен. Әмма иярүчеләр последователи очень мало было ди. Һәм нәрсә ди? وَمَا أَكْثَرَ النَّاسِ وَلَوْ حَرِصْتَ بِالْمُؤْمِنِينَ ди. Менә бу безгә инде дәлил булып тора. Күпме генә тырышсаң да ди, күпме генә халыкны өндәсәң, чакырсаң да ди, иманга килүчеләр күп булмаячак ди. Гомумән әле Коръәндә менә шундый файда алабыз. Менә без инде күпчелеккә карарга өйрәнгән, шулай бит инде. Ну, кешенең теге психологиясе шундый, күп кеше нәрсә эшли, ул шуны эшли. Менә монда хаҗда да ишинде. Бер психология талпый, да, дөрес. Теге берәр харамның ишегенә берәрсе сыланып китте икән, калган бөтенесе сыланып китәчәк анда. Шулай бит. Берәр санда булай итеп җиргә төшеп берәр нәрсә тотып алды икән, калганы ярып шуны тотып китәчәк, аска иелеп. Безнең шулай ниткән, күпчелек нәрсә эшли, күпчелек артыннан бара. Һәм менә монда да әйтәләр, дингә чакыра башлагач, намазга укырга кирәк, намаз укысаң, күңелнең тынычлыгын табып була, яхшы итеп яшәп була, рибадан тыелсаң гына малың бәрәкәтле була дип. Ул нәрсә ди? Менә бит күпчелеге намаз укымый, бәрү әйбәт яши бит ди. Менә бит күпчелеге кредитта, ипотекада утыра, но бәрү бит яхшы яши, тормышы бара бит ди. Ягъни карый күпчелеккә. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә нәрсә ди? Күпчелеккә карап алданмагыз ди. Аятларны карасагыз, кемгә кызык бу турыда инде күпчелеккә ияреп алданма дигән теге мәкаләдә язганым. Анда бөтен аятларны китердем. Аллаһы Тәгалә әйтә менә күпчелеге ди иман китермәсләр ди. Һәм күпчелек кеше ди җәһәннәмдә булыр ди. Һәм хакыйкатьне аңлаучылар ди, диннең асылына төшүчеләр ди, бик әз булырлар ди. Ягъни шушы хакыйкый Аллаһка буйсынучы иманда, исламда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи юлында булучылар, алар әз булдылар һәм әз булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә, күбесе далаләттә булыр ди. Һәм нәрсә ди? Ва ин тути аксара мин ман фил арди юдиллука ан сабилиллаһ ди. Күпчелеккә буйсынсаң ди, алар сине шушы хакыйкатьтән туры юлдан адаштырырлар ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Менә безне кисәтә, күпчелеккә бер кайшанда карага ярамый, карага кирәк, ул нәрсәгә иярә? Аллаһ сүзенә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең юлынамы? Әгәр дә кемнеңдер фикеренә, кемнеңдер уйдырмаларына иярә икән, ышана икән, димәк инде бу шайтан юлына кирип китә. Әгәр дә без хакыйкатьтән туры юлдан барасыбыз килә икән, без һәр вакытта да булырга тиеш нәрсә? Аллаһның әмере, я Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күрсәткән юлы. Һәм шушы ике юлны сахабалар инде бәян кылып эшләп күрсәтү аша без шушы аят хадисне аңларга тиешбез. Менә шул вакытта гына безнең юлыбыз дөрес була. Һәм нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Иттәбиуна илля занна ва инһум илля яхрусун. Һәм күпчелеге шушы ди, Аллаһ юлына адаштыручылар ди, зан, үзләренең уйдырмаларына гына таянучылар ди. Ягъни бүген көндә дә күрәбез күп кешене Аллаһы Тәгаләнең сүзе белән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең юлы белән дәгъватлый, вәгазлый башласаң, алар фикергә күчә. Ягъни менә бит инде чута аңлап бетерә алмыйм ди, нишләп соң бу аят булай ди, нишләп соңдай мәсихнең ди теге кылабыз бит инде ишитекләргә, нишләп өстенә кылабыз, нишләп астына түгел ди. Нишләп ди анда ди намазны 5-не укыйбыз, нишләп 3-не түгел ди, нишләп гомрәне булай кылабыз ди, нишләп ди? Логика эзлиләр. Логика эзлиләр. Ягъни һәр бер нәрсәдә акыл белән дәлилләмәкче булалар. Әмма күп вакытта әлхәмдүлилләһ безнең динебез камил, акыл ягыннан да моны дәлилләп була. Күп нәрсәдә дә. Шул намазны алсаң да риба ни өчен тыелган, экономический яктан да аның зыяны бар име. Әмма кайбер вакытта гына бөтен нәрсәне акыл белән аңлап бетереп булмый. Мәсәлән, шул кабер газабын ничек анда кеше газапланалар, шулай бит, ничек кыямәт көне булачак, бөтен кайбер әйберне аңлап бетереп булмый. Һәм аны аңлап бетерергә тырышырга да кирәкми, булай аслын мөһим әйберләрне, күп нәрсәне аңлаткан, әмма кайбер нәрсәләрне Аллаһы Тәгалә нинди хикмәт белән бездән яшергән. Менә акыл да безнең как мышцы шикелле ограниченный, чикле. Менә без бит инде 500 кило, 1 тонналы
штангалар анда, машиналар күтәрә алмыйбыз. Күзебездә анда 3 километрдан нәрсә булуны күрә алмыйбыз. Шулай бит инде. Глаза ограничены, уш ограничены да. Анда 10 километрдан нәрсә ишетелмәйбез. Нишләптер без шуны белә торып, акыл белән бөтен нәрсәне аңламакчы булабыз. Шушы дин хөкемнәрен дигәндә. Если безнең мышцалар, калган органнар дигән ограничены икән, без ничек инде калган бөтен шушы Аллаһның хөкемен аңлап бетә алабыз? Бу нереально. Әмма асыл Аллаһ Тәгалә нәрсәне белгертте, без аны инде Коръәндә һәм сөннәттә хикмәтен таба алабыз. Һәм нәрсәдә шушы кыямәт көнендә шушы пәйгамбәрләр бик әз кеше белән булганда ди, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, шулар арасында бик зур кара тап булыр ди. Ягъни кешеләр белән җыелган шундый бер төркемгә җыйган ни булачак? Кешеләр булачак. Иза руфи али савадул азим ди. Күтәрелеп карасам ди, шундый кара бер бик нокта булачак ди. Фазананту аннаху уммати. Һәм уйладым ди, бу минем өммәтимдер дип. Фaqila li Хаза Муса ва каумихи. Бу ди Муса һәм аның кавымы. Бу күрсәтә инде Муса алейхиссаламга күп итеп инде кешеләр ияргән. Һәм шулай ук әле бер кырыйда тагын да күбрәк шундый өммәт булыр. Фаназарту фаиза савадул азим. Шулай кара бер нокта шикелле күп кеше җыелган булар. Фaqila li hada ummatuк. Амынсы инде ди синең өммәтең дип әйтерләр ди. Ва ма'ахум алар ди 70000. Алар ди 70000 ди. Шушы кешеләр ди, менә шушы пәйгамбәр саллаллаһу өммәте ди, шушы кыямәт көндә аерым бер кара төркем булып торыр. Менә монда да бит хаҗ кылганда күрәбез. Хатын-кызлар карадан күренеп тора бит инде бер нокта шикелле, шулай бит инде. Кемнәр ак ихрамнан актан күренеп тора бер шундый ноктага җыелып инде. Һәм кыямәт көндә дә шулай итеп кешеләр җыелып торырлар ди. Һәм шулар арасыннан ди 70000 ди. Ва ма'ахум 70000. Алар белән 70000 булыр ди. Ядхулунал джанната бигайри хисаб ва ла азаб. Без монда төп җавапка җиттек. Нәрсә ди? Шуларның 70000 ди җәннәткә ди хисапсыз һәм газапсыз керәчәкләр ди. Карагыз, нинди привилегия, нинди зур бәхет. Бөтенебездә инде газапланасы килми, шулай. Бөтенебездә хисап кылмасы килми. Эштә дә бит инде ел ахырында яки квартал сайын анда финансистлар, анда бухгалтерлар отчет бирәләр. Шулай бит, нәрсә эшләде, кая нинди налог түләде дигәндә һәм куркып торалар. Шулай бит, шушы тикшерүләрдән, теге налог инспекторлар килүдән инде. Чөнки хисап бирү авыр, каядыр нинди җитешсезлек булса, штраф куярга мөмкиннәр, штан куярга мөмкиннәр. Ә монда хисап кылыначак гомумән бөтен тормышыңа. Бу бит синең монда хөкем чыгачак, җәннәткә барасыңмы, җәһәннәмгә. Бу инде бу тормыштагы шикелле генә ниндидер бу хучатлар, нинди налоговый тикшерүләр генә түгел, ә җитди бөтен мәңгелек тормышыңа хөкем чыгара алачак. Һәм газап, шулай бит, бер кешендә газапланасы килми. Менә бу дөньяда да әле бер атна, ике атна авыртып ятуда безнең өчен нинди авырлык күпме эш кала, шулай бит инде. Борчыла башлыйбыз, актыгыны өлгерә алмыйм дип. Әле тагын да инде Алла сакласын катырак теге тән җәрәхәтләре алсак, беренчедән авырту да тагын да төшенкелеккә бирәләбез. Давалана алырмы микән, кире аякка басырмы микән? Гомумән без шушы газапларны, шушы сәламәтлеккә зыян китерүне авыр кичерәбез. Һәм монда да менә әйтә, менә бөтенебез омтыла шушы җәннәткә хисапсыз, газапсыз кирегә. Һәм нәрсә? 70000. Анда кайбер риваятләрдә килә, мин инде монда аны зикр итеп тормыйм, кайбер риваятләрдә килә, шушы 70000 булган кеше тагын 70000 кеше дип өстәлгән риваятлар бар инде. Монда ничек Бухарида килгән, без 70000 дип алабыз. Һәм менә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән өммәтеннән 70000 дигәч инде гамәлләре дә үлчәнми, хисапта кылынмый дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде турып өенә кирип китә. Без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәчете, аның менә Мәккәгә баргач, Мәдинәгә баргач менә күрербез, сәлам бирер алдыннан, анда сул якта кала, без бит инде менә михраб яныннан кирип китәбез, сул якта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең иң беренче йорты, Айша анабызның йорты була, һәм шунда үлә. Ягъни бик якын була.
һәм шушы дәресне сөйли дә, ул кирип китә. Һәм сахабалар инде сорау кала. Шулай бит, һәм бер-берсенә сораша башлай. Кемнәр икән булар ди? Чөнки Пәйгамбер сахабалар алар гыйлемгә бик хирыс иде. Алар бик каты тырышалар иде. Пәйгамбер берәр сорау бирсә, берәр гыйлем бирсә, сорыйлар иде, кызыксыналар иде. Менә безгә кызык түгел ул. Менә без җәннәткә ничек кирип була, хисапсыз һәм газапсыз дигәч тә безгә инде кул селтибез, шулай бит. Йокы килә, ашыйсы килә, ятып торам. Безгә кызык түгел ул. Безнең шунхатлык иман шундый түбән дәрәҗәдә, безнең тақвалык инде шундый какшап кына тора, безгә мондый дини әйберләр кызык түгел. Безгә күбрәк кызык комфорт, безгә кызык менә тән рәхәте, безгә кызык эш тулуы, безгә шундый менә матди әйберләр кызык. Ә менә мондый мәңгелек тормышка алып бара торган әйбер безгә кызык түгел. Без кул селтибез, безгә кызык түгел ул. Әмма сахабалар урыннан кузгалмыйча омтылалар иде, беләсе килә иде, сорыйлар иде, мәчеттән чыкмыйлар иде. Кем икән ул ди? Һәм сахабалар әйтте, кайберләр әйтте: "Фалa'allahum alladhina ulida fil islam falam yushriku billahi shay'an." Бәлки алар ди шушы хакыйкый фитра белән туып ислам динендә Аллаһка бер кемне дә тиңдәшлек кылмыйча, Аллаһның бер үзенә генә табынып, буйсынып, итагать итеп, гыйбадат кылып яшәгән балалардыр ди. Ягъни таухид ияләре ди. Чөнки без беләбез, таухид ияләре генә Аллаһка бер кемне дә тиң куймыйча, күңелләрен бер кем белән бәйләмичә, бер кемнән өмет итмичә, бер кемгә тәвәккәл кылмыйча, бер кемнән дуга белән ялвармыйча, Аллаһтан гына сорап, аңа гына тәвәккәл кылып, аннан гына өмет итеп яшәгән кеше генә җәннәткә керә ала. Шулай бит. Һәм алар да монда әйттеләр, шулардыр ди. Һәм булар бер өлеше белән дөрес тә җавап бирделәр. Һәм менә бу хадистә инде күрсәтә, менә балаларыбызны кечкенәдән инде шушы таухид кәлимәсен өйрәтеп, күңелләрне Аллаһ белән бәйләп, Аллаһ белән генә кызыктырып, Аллаһ Тәгалә менә намаз укысан, җәннәт бирә, намаз укыйсың икән, тормышыңны матурлый, ураза тотасың икән, сәламәт буласың, Коръән ятлыйсың икән, һәрбер хәреф өчен әҗер аласың. Менә безгә әти-әнигә таш киертәчәкләр дип, һәм шулай куркытырга кирәк. Аллаһ Тәгалә белән генә намаз укымасаң, шушы харамны эшләсәң, сәламәтлегеңә зыян килергә мөмкин. Аллаһ Тәгаләнең газапка тартырга мөмкин. Шушы җәһәннәмгә ләгергә мөмкинсең. Һәм башкалар, ягъни куркыту да, кызыктыру да булырга тиеш кичкенәдән кем белән? Аллаһ Тәгалә белән. Менә бу хадис инде өйрәтә балаларыбызны таухидтә, иманда тәрбияләү. Чөнки балаларыбызны дөрес итеп мусульманнарча җәннәтне, җәһәннәмне, хәләлне харамнан аерып тәрбияләү бик мөһим процесс булып тора. Һәм икенчеләре әйтте, бәлки ди сахабалар, бәлки инде Пәйгамбер саллаллаһу иярүчеләр булырды. Чөнки алар инде Пәйгамбер саллаллаһу бергә яшәделәр, үстеләр, бергә сәфәр кылдылар, нәрсә эшләгәнен белделәр. Һәм инде күпмедер вакыттан соң фахараҗа алейхим Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, күпмедер вакыттан соң Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям чыкты ди, һәм фахбараху, һәм хәбәр итте ди. Кемнәр алар ди? Фaqala. Һәм инде сахабалар инде бөтен диккать белән инде бөтен игътибарын юнәлтеп тыңладыра. Humul lezina la yastarqun. Иң беренчеләре ди, алар ди руқия, ягъни үзләренең эшкерү сорамаучылар ди. Менә без бит инде берәр күз тисә, берәр сихер булса, шулай бит кешегә барып сорыйбыз, эшкерәле мине, нитәле, Коръән укале мине дип. Моны аңларга кирәк, бу запретны күрсәтми, бу тыюны күрсәтми. Эшкерүдә сорау рөхсәт ителә, Коръән укуда сихердән давалаганнан сиңа укырга сорау таләп итү рөхсәт ителә. Бу харам, запретный әйбер түгел. Әмма инде бу күрсәтә шушы ярдәмне, шушы шифаны Аллаһтан гына сорау. Ягъни күңелен Аллаһтан гына бәйләү. Үз-үзеңә укып, үз-үзеңне эшкерү иң хәерлесе булып тора. Чөнки бу таухидның күңелне Аллаһ белән бәйләнүнең иң камил рәвеше. Әгәр дә кеше үзе Коръән укый белә икән, гарәп телендә диге инде дугаларны белә икән, үз-үзеңне эшкерү, үз-үзеңә уку иң хәерле юлы булып тора, кешегә үзеңнең хаҗәтеңне төшермәү. Менә беренче төркем кешеләрдән хаҗәтеңне сорамау. Ягъни үз-үзеңә уку.
һәм гомумән менә шушы кешеңә хаҗәтле булу исламның иң югары күрсәткече булып тора. Чөнки менә карасак, сахабаларның тормышына шушы хадисны ишеткәч, алар кешедән, әгәр дә үзләре булдыра ала икән, шушы эшне үзләре эшли ала икән, алар кешедән сорамый торган булганнар. Мәсәлән, диядә барганда, атта барганда камчылары төшеп китә икән, үзләре төшеп ала икән, алар үзләре төшеп шушы камчыны ала торган булганнар. Алып бирәле дип әйтмәгәннәр. Чөнки кешегә менә хаҗәтең төшкән саен бу күрсәтә инде шушы кешегә хаҗәтле булу, мусульман кешесе камил рәвештә Аллаһтан гына сорап, булдыра алганча үзе эшләргә тырышырга тиешле. Әмма инде монда инде дөрес аңларга кирәк, әгәр дә ул белми икән яки киңәш сорау, бу аңа керми. Чөнки белмәүсез, гыйлемсез гамәл кылырга ярамый. Әгәр дә син белмисең икән, син һәр вакытта да гыйлем әһелләреннән сорарга тиешсең. Фәсәлу әһле зикри ин кунтум ла та'ламун. Син белмисең икән, белүчеләрдән сорагыз ди. Шулай эштә дә, әгәр дә бу эшне син белмисең икән, сиңа рөхсәт ителә, берне тәүхидкә дә зыяны юк, иманыбызга да кимчелек китерми, киңәш бирәле, бу эшне эшләргә ярдәм итәле дип. Әмма инде бу кимчелек саналы, әгәр дә син бу эшне беләсең икән, син аны эшли аласың икән, көченнән килә икән, сиңа хәерлерәк үзеңә эшләргә. Кешедән сорарга рөхсәт ителә. Әмма әйткәнебезчә, тәүхидның камиллеге Аллаһтан гына сорау, Аллаһ белән генә бәйләп, Аллаһтан гына тәвәккәл кылып, үзеңә эшләргә. Бу тәүхидның иң камил күрсәткече. Һәм икенчесе нәрсә ди? Вала яктаун ди. Нәрсә дигән сүз? Яктаун бу прижигание. Ягъни ут белән давалау. Бар бит инде медицинада теге ни белән, ут белән давалыйлар, шулай прижигание ясаталар. Мәсәлән, ранкаларынан да башка төрле ниләрне кем инде теге табиблар була, алар инде беләләр, шушы прижигание белән давалап. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, ничек диде әле? Шифа фи саласада. 3 төрле нәрсәдә шифа барды. Аллаһу Тәгалә 3 төрле давага шифа салган ди. Беренчесе ди шурбу асл ди, бал ичү ди. Бал ичү ул шулай даваланың беренче төп нигезе. Ау шартыл михҗам ди, хиҗамы ясау ди. Һәм өченчесе инде хиҗамны барыбыз да беләбез инде, шулай бит инде. Ва кийяте биннар ди, һәм прижигание ясау ди. Бу хадистә әйтә, Пәйгамбәр прижигание ясау шулай ук шифаланың, даваланың бер усулы. Прижигание ясату. Әмма нәрсә ди Пәйгамбәр саллаллаһу әнә укрикуху кейди. Минди макрух кыламды шушы прижигание ясау. Нежелательно ди. Әмма ул харам дими? Әмма нежелательно ди. Ты прижигание ясарга даваланың усулы белән рөхсәт ителә. Әмма инде әгәр дә табиблар әйтә икән, шу прижигание белән ут белән генә давалап була икән, шушы җирне дип әйтә икән, бүтән төрле усулы юк дип, бу вакытта галимнәр әйтә, ясарга ярый дип. Әмма ни өчен соң макрух санала? Нежелательный. Хадистә дә килә хисапсыз төрләр дип. Чөнки ут белән газаплау, ут белән куркыту ул хас Аллаһы Тәгаләгә генә. Чөнки шуңа да бит менә ут белән теге кайбер теге шибеннәрне, кортларны теге җыеп яндыралар бит. Балалар уйный бит инде, шулай бит инде. Хайваннарны яндыралар. Аннары бит кайбер диндә дә бар, теге кеше үлде икән, аны яндыралар. Менә бу ислам динендә катгый тыела. Бу зур харам булып тора. Чөнки ни өчен ут белән газаплау ул хас Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә уподобляться итәргә ут белән газаплау катгый тыелган. Шуңа күрә бөҗәкләрендә, хайваннарны да, бер нәрсәне дә инде ут белән газапларга, ут белән интектергә ярамый. Хәтта шушы давалау усулында да ут белән бит инде кыздыра, кешене бит инде газаплыйсың, шулай бит авырттыра. Ул шуңа да инде макрух булып санала. Әмма инде давалау ние белән генә кулланырга ярый. Әмма менә бу давалауга килгәндә хадистә бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһы Тәгалә берәр шир авырту җибәрә икән ди, авыру, аның белән бергә шифасын да җибәрә ди. Әмма моны эзләп табырга гына кирәк. Шуңа күрә кайбер кешеләр әйтә, менә бүген иртә белән дә сөйләшкәндә, менә кайбер вакыт харам усуллар бар бит, шулай бит инде, теге спиртной настойкалар бар инде.
яки хатын кызына, абыйгына врач карый, или киресенчә анда абыйны хатын кызына карый. Ярыймы дип. Аллаһы Тәгалә шушы ширне җибәргәч, әйттек бит инде, бәрбер халал давасы бар. Аны без эзләп табырга гына тиешлебез. Без әйтәбез икән, юк, бүтән ысулы юк дип, әле без димәк эзләмәгәнбез, безнең гыйлем җитми, тәҗрибә җитми. Аллаһы Тәгалә вәгъдә бирде икән, бар дип, димәк ул бар. Безгә сораштырырга, эзләргә генә кирәк. Абылай сразу харамга, теге Аллаһы Тәгалә тыйган методларга инде ябышырга кирәкми. Эзләргә кирәк башта хатын кыз икән, хатын кыз врачны, ират икән, ират врачны. Әгәр дә күпме эзләп, күпме теге көч сарыф, акча сарыф иткәннән соң гына тапмыйбыз икән, уже все даваланырга уже кирәк, уже сәламәткә бик каты зыян килә инде. Шундый булмаган чиракта гына ярый безгә теге абый хатын кыз врачка инде яки инде мужикларга даваланырга инде мөрәҗәгать итәргә төп гозер булып кына. То есть нәрсә булырга ти җитди сәбәп, крайне необходимость булып кына. Әмма давалануга килгәндә теге дарулар, уколлар, аны инде эзләргә кирәк бары альтернативасын. Чөнки аның барыбер эзләргә кирәк Аллаһы Тәгалә рөхсәт иткән юлы бар. Һәм дүртенчесе булды безнең вала ятатайярун. Тайыр ул безнең нәрсә приметалар. Плохие приметы ди. Кыш бу якка очты икән анда, сулга очты икән юлыбыз, менә гарәпләрдә әле шундый ни була, алар күгәрченне алалар да чырталар. Әгәр дә сул якка оча икән, димәк юл, сәфәр, сәүдә уңышсыз була, бу эшне башламыйлар, юлга чыкмыйлар. Уң якка очты икән инде, димәк сәфәребез уңышлы була, сәүдәбез бәрәкәтле була, бу эшне эшлиләр. Бездә инде кара мәче белән шул ук бит инде кара мәче икән, все, юлыбыз уңмый, нитәбез, кире әйләнеп кайтабыз. Бу чиләк булсынмы анда, һәм башка бөтенләй шушы приметалар. Ислам динендә бу примета ни өчен ярамый? Бу Аллаһ турында начар уйлау. Чөнки безнең тормышта нәрсә генә булмасын, безнең сәфәрме ул, сәүдәме ул, шулаймы гаилә корабызмы ул, бөтенесе Аллаһтан тора. Мәчедән дә тормый, шулай бит инде. Пычак төшүдән дә тормый, буш чиләктән дә тормый. Шулай бит, тагын нинди приметалар бар безнең? Бусагадан да тормый, анда подковадан да булмый, менә бөтенесе инде, миллион инде, мисал саный башласа, безнең тормыш бу бер нәрсәдән дә тормый. Миләш агачыннан да тормый, пычактан да тормый анда. Бөтен нәрсә безнең Аллаһы Тәгаләдән. Шуңа күрә безгә Аллаһтан тәвәккәлләп, Аллаһтан сорарга кирәк. Менә бу приметалар, суевериялар дип бөтенесе сузан билләh. Аллаһ турында начар уйлау. Без Аллаһ турында һәр вакытта да яхшысын уйларга тиешбез. Чөнки нинди генә безгә сынау килмәсен ул Аллаһтан. Или безнең гынахларны ярлыклый Аллаһта шушы гынахлар бәла-каза проблема белән яки безнең дәрәҗәбезне күтәрә, гынахларыбызны ярлыклый. Шуңа да менә бу приметаларга инде ышану катгый тыелган кеше Аллаһы Тәгаләдән сорарга гына тиеш. Һәм менә монда фaqama Уккаша, беләбез инде шустрый сахабаны шулай бит инде Уккаша. Турада Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Удуллаһ ан яҗ'алани минһум" ди. Расулуллаһ дуа кылалы, мине дә шушы төркемнәрдән кертсәң иде. Ягъни хисапсыз, газапсыз җәннәткә кертергә инде. Анта минһум ди, син алардан ди. Ягъни менә шушы хадистән беләбез, Уккаша бни Мухсин ул инде нәрсә җәннәткә хисапсыз, газапсыз керә. Карагыз, нинди сахабалар хирис булган, шулай бит. Дәресне тыңлап утырганнар, аннары сораганнар турыдан-туры: "Эй Расулулла, мине дә дуа кылсаң иде" дип, шушы җәннәткә кертүчеләрдән. Карагыз, ничек дәрестән файда алганнар, ничек инде польза извлекли от этого хадиса. Турдан-туры инде күчкәннәр сәбәпкә. Шулай бит, сумма кала раҗул ахир, икенче кеше, икенче мужик, икенче авый торганда: "Удуллаһ ан яҗ'алани минһум", миңа да дуа кылалы, шулардан булсаң иде. Нәрсә ди? Сабакака Уккаш ди. Уккаш сине уздырды инде ди. Ягъни бу күрсәтә хирислыкны,
кешкә инде дуа кыла, бу кешегә инде дуа кылмый, күрсәтә теге изгелектә инде хирис булырга, ашкынып торырга, шушы изгелектә дә. Менә шуңа күрә дә безгә дә изгелектә уккаш кебек булырга кирәк. Берәр изгелек ишеттек икән, берәр хәерле игелекле гамәл кылып була дип ишеттек икән, безгә дә инде тырышырга кирәк. Иң беренче кем эшли дип көтеп торырга түгел, иң беренче үзебезгә эшләргә. Шушы уккашыдан ни алып, үрнәк алып. Менә бу хадис инде иң беренче күрсәтте безгә, әгәр дә без хисапсыз, газапсыз керәсебез килсә, шушы 4 әмәлнән ераграк булырга тырышырга кирәк. Әмма инде приметадан башка нәрсә 3 гамәлне нитергә ярый дидек. Шулай шөкергә сырарга ярый. Әгәр дә инде необходимость булса, нитергә ярый, прижигание ясарга ярый дидек. Һәм инде шуны әйтмәм, что ля ястаркун 4 тип хәзер сили на автомате ниткән. Прижигание имеется в виду железом, что ли? Да. Ястаркун, яктаун, ятатайюрун. 4-нче әйтергә әйткәнмен. Ва аля раббихим ятаваккалун. Һәм кемнәрдә шушы рукия сорамыйлар кешеләрдән укырга инде. Беренчесе инде үз-үзенә укый, икенчесе даваланмый, ни белән прижигание белән инде. Өченчесе примета суеверияларга ышанмый, һәм 4-нчесе бар эшендә Аллаһка гына тәвәккәлләп яши. Ва аля раббихим ятаваккалун. Аллаһка гына тәвәккәлли, полагается только на Аллаха. Упование не полагается ни на деньги, не полагается на родственников, на людей. Бөтен бәйләнеше, бөтен өмете Аллаһтан. Безнең бит инде бүгенге көндә менә бу шир, без инде тәвәккәллибез кемгә? Без акчага, акчам бар икән, барыбер барам мин анда да. Менә бу гомрә белән дә кызык ситуациялар булды тоже. Менә кардәшләр барыя, акчалары бар, барам дигәне, әтисе авырып китте, нисе авырып китте, теге бара алмыйча калды, шулай бит. Вроде акча бар, барам дип тора. Аллаһ Тәгалә менә ишекне япты да куйды, бара алмады. Кемдер все әзерләнгәне, эштән инде рөхсәт бирмәделәр, теге отпускной бирмәделәр, чыга алмадылар. Менә шуңа да менә бу күрсәтә, һәм кайбер вакытта менә акча да бар, шулай бит инде. Барыбер эшләп булмый. Менә кайбер вакытта кеше авырый, операция ясарга акча да бар. Шулай бит инде. Специалист, который бу операцияга алдына, ул таба алмый. Яки акча да түли, яхшы гына табиблар да яллый. Операция да ясыйлар. Әмма здоровье не улучшается, теге сәламәтлеге яхшырмый. Бүгенге көндә дә күрәбез, шулай бит, күпме акча түлиләр, әмма давалана алмыйлар. Яки кайбер кеше тәвәккәлли дустына, туганына шушында урнаштырар, шушы эшкә кертер, монда барырга ярдәм итер. Бөтен өмете шунда гына була. Ахыр чиктә инде бу кешене эштән алып куялар, все, бер кайда урнаштыра алмый, шулай бит инде. Яки инде минем мөмкинчелегем бетте, әле сау булды. Бу күрсәтә сәбәпкә бер кашанда на причины полагаться никогда нельзя. Надо полагаться на Аллаха и делать причины. Аллаһка тәвәккәллибез, аннары инде сәбәпне алабыз. Ахыргы нәтиҗә акчадан да түгел, кешеләрдән дә түгел. Ахыргы нәтиҗә бары тик Аллаһтан гына. Нинди генә гыйлемле булмасын, нинди генә тәҗрибәле кеше булма, ничек кенә эшләмә, кайбер вакытта эшебез килеп чыкмый. Шулай бит, бөтен нәрсәне төгәл итеп, бөтен теге регламент буенча, закон буенча эшлисәң, ахыр чиктә син теләгән результат барып чыкмый. Шулай сәүдәдә диген рекламасын ясатасың, яхшы специалистлар яллыйсың, шулай бит инде, думаешь, клиентлар була, анда бу айда шуның хәтлек прибыль алам дип, юк, яртысында булмый. Бөтен сәбәпне кылдым, бөтен гыйлемеңне, тәҗрибәне, яхшы кешеләрне ялладым. Әмма нәтиҗә юк. Менә бу күрсәтә, нәтиҗә Аллаһтан гына. Шуңа күрә без һәр вакытта да Аллаһтан сорап, күңелебезне Аллаһ белән генә бәйләп, Аллаһтан гына сорарга тиеш. Һәм нәтиҗәне көтәргә тиеш түгел без, яхшы специалисттан да, үзебезнең гыйлемнән дә, үзебезнең тәҗрибәдән дә Аллаһтан гына. Раббым, мин сәбәбен кылдым, калганы инде синнән. Ярдәм итсәң, шушы нәтиҗәгә, шушы максатка ирешергә. Кеше әйтә бит, мин
эшлим, нәтиҗә юк дип менә 12 сәгать эшлим көненә. Әмма бер акча җитмәй, бер аны теләгән җиргә бара алмыйм. Бу күрсәтә инде эштән генә әле безнең тырышлыктан бер нәрсә тормый. Әгәр дә безнең тырышлыктан, безнең гыйлемнән генә торса, бөтенебез без теләгәнчә яшарыйк. Шулай бит байда булырык, сәламәт тә булырык, әмма бездән бер нәрсә тормый. Бездән торса, без авыртып та ятмасыйк, шулаймы теләдем, авыртмыйча йөреп китерим. Шуңа күрә менә бу өйрәтә нәрсә күңелләрне Аллаһ белән бәйләп, Аллаһка гына тәвәккәл кылып, бернене суеверияларга, бер нәрсәләргә ышанмыйча, даваны да Аллаһтан гына сорап, хәләл юлларын эзләп, һәм шушы шөкрүне дә һәр вакытта да Коръәнне дә үзебезгә укып нитәбез икән, даваланабыз икән, бу инде өмет итәбез шушы 70 төркемгә без дә керә алабыз. Кем инде бу хадискә хәтле бу гамәлләрне кылды? Харам, суеверие бит инде, әтегесе икесе макрух. Бу вакытта тәүбә кылырга кирәк. Тәүбә кылсак, Аллаһ Тәгалә гафу итә. Чөнки белмичә эшләгән гынаһлар ул гафу ителә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Минем өммәтемнән диде, белмичә хаталанып эшләгән гынаһлар да кичерелер ди. Менә шуңа да безгә менә шөкрү турында үз-үзеңә укуның файдасын әйтеп китәсем килә. Бер шөкрүче белән сөйләшкән бар иде Мәдинәдә булганда инде. Ул шөкрү белән шөгыльләнә, бездә тәфсир дәресен алып барды да инде. Шул сөйли, менә шушы хадисне китердем асан. Менә кешегә укытка караганда да үзеңә үзең уку күпкә файдалы ди. Менә бер малай бар иде, безгә шөкрүгә килә иде. Мин дә шөкердем ди, калган кишле шөкрүчеләр дә эшләде ди. Әлләнчә Коръәндә укып чыктык ди. Бәрабер ди, шушы ниен җинен дигән эчендә утырган шайтан чыгара алмадык ди. Һәм әйттек ди, иң яхшысы үзеңә уку ди. Һәр вакытта да Коръән укы, һәм Аятел Курси укып, зикрләр әйтеп йөрде. Һәм менә шулай 8 елдан соң ди, үз-үзенә Аятел Курси укып, һәр вакытта да зикр әйтеп, Коръән укып йөргәннән соң 8 елдан соң даваланды бу ди, тулысынча арынды ди. Һәм карагыз ди, менә без ди, нинди көчле Коръәннәр хафизлар име, шөкрүчеләр ди, ничә ел буе укыдык ди, чыгара алмадык ди. Менә ди 8 ел, күп инде, әмма бер нәтиҗә килгән. Үз-үзен эшкереп, үз-үзен давалаганнан соң Аллаһ Тәгалә моңа арындырган. Шуңа күрә ислам дине дә ул шундый дин, ул Аллаһ белән генә бәйли торган, кешеләрдән киресенчә инде өметне әзәйтү һәм кешеләргә хаҗәтне төшерүдән ерагайту дине. Ягъни Аллаһ белән генә бәйләп, үзеңә эшләргә тырышырга кирәк, үз-үзеңне эшкерергә, үз-үзеңне даваларга. Бу әйтмәй нишләргә, калганнарга мөрәҗәгать итмәскә. Әгәр дә гыйлем җитми икән, сорыйсың, киңәшләшәсең. Әгәр дә бу өлкәдә син эшли алмыйсың икән, монда берни проблема да юк. Чөнки җәмгыять шундый нәрсә, бер-беребезгә мохтаҗбыз. Шулай бит инде. Бөтен кеше бөтен гыйлемне дә, бөтен һөнәрне дә үзләштерә алмый. Әмма нәрсә эшли аласың, без тырышырга тиешбез аны эшләргә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы хадис белән инде гамәл кылып, һәр барчабызга да инде хисапсыз, газапсыз Аллаһның җәннәтләренә кергә ясыны һәм шушы сахабаларыбыз кебек гыйлемгә һәм изгелеккә омтылучылардан булырга Аллаһ Тәгалә тәүфик хидаятын бирсә иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.